Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Алкоголь, наркотик куллану һәм ана бурычларын үтәмәү аркасында исәпкә куелган гаиләләр саны арткан. Быел исемлекне 400-гә якын гаилә тулыландырган. 26 мең сум күләмендә алынган ришвәтне яңадан дәүләт файдасына кайтарырга туры киләчәк. Административ техник инспекция белгеченә карата хөкем карары чыгарылды. Тимер аякларны чыгарыр вакыт җитте, Чаллыда шугалаклар ачылды. Быел гына бәлиғ булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары имин булмаган 386 гаиләне исәпкә куйган. Бу хакта бүген Эчке эшләр идарәсендә узган брифингта сөйләделәр. Төп сәбәпләр шул ук алкоголь, наркотик куллану, ямсыз тормыш рәвеше алып бару, әти-әни бурычларын үтәмәү. Бүгінгі көндә исәптә 460 имин булмаган гаилә тора. Аларда 759 балик булмаган бала тәрбияләнә. Барысы белән дә профилактик эш алып барыла. Проводим профилактическую работу в течение 6 месяцев. С момента постановки на учет таких семей мы с ними работаем 6 месяцев. В течение 6 месяцев, если положительных результатов не бывает, то тогда самый длительный срок может до совершеннолетия детей. Соңгы елларда әти-әниләргә карата җинаять эше кузгату очраклары арткан. Быел балаларга карата көч куллануның 22 очрагы теркәлгән. Моннан тыш эш үтерү белән янау, кыйнаулар, куркыныч хәлдә калдыру очраклары. В январе было у нас в поселке Зяб в отношении ребенка 2002 года. Девочки, получается, мама неоднократно наносила побоев. Нами было доказано 4 факта. То есть это с января по май она истязала своего ребенка. Әлеге очрак буенча җинаять эше судка җибәрелгән профилактик эштән калган инспекторлар яңа ел алдыннан балалар өчен бәйрәмнәрдә оештыра. Исәптә торган һәр бала Кыш бабайдан татлы күчтәнәч алачак. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 2018 елда бердәм дәүләт имтиханы, дәүләт чыгарылыш имтиханы һәм төп дәүләт имтиханын уздыру көннәре расланды. Бу хакта Россия мәгариф һәм фән күзәтчелеге федераль хезмәтенең матбугат хезмәте хәбәр итә. Традицион йомгаклау имтиханнары 3 этапта уза. Сынауны вакытыннан алда, төп һәм өстәмә вакытта сентябрьдә тапшырып булачак. Вакытыннан алда уза торган бердәм дәүләт имтиханы киләсе елда 21 марттан 11 апрельгә, төп имтихан 28 майдан 2 июльгә, өстәмә булганы 4 алып 15 сентябрьгә кадәр узачак. 9 сыйныфлар өчен төп дәүләт имтиханы шулай ук 3 этапта вакытыннан алда 20 апрельдән 8 майга кадәр, төп 25 майдан 29 июньгә кадәр һәм өстәмә вакытта 4-сеннән алып 22 сентябрьгә кадәр узачак. Шулай ук барлык предметлар буенча имтиханнарга өстәмә резерв көннәр каралган. Республиканың арбитраж суды Кама регион продукты оешмасына карата штрафны кире какты. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә күзәтчелек идарәсе оешманы кош гриппы вирусы табылган итне вакытында юк итмәүдә гаепләп 500 мең сум күләмендә штраф салган иде. Оешмада 300 тонна күркә ите вакытында яндырылмаган. Кама регион продукт вәкилләре арбитраж судка мөрәҗәгать иткән. Моның сәбәпләре 30 көн генә вакыт бирелгәнлек һәм ярдәм күрсәтелмәүдә дип аңлаткан. Суд Россельхознадзор белгечләре штрафын законсыз дип тапты. Административ техник инспекцияның беренче категорияле белгечен ришвәтчелектә тотканнар. Суд карары буенча хезмәткәрне законсыз күз йому өчен ришвәт алуда гаеплиләр. Ул сәүдә оешмасы үз территориясендә төзекләндерү кагыйдәләрен бузуга махсус рәвештә игътибар итмәгән өчен 26 мең сум күләмендә акчалата бүләк алган. Җәмәгать суды карары гамәлдә. Прокурором города в Мировой суд Тукаевского района было направлено исковое заявление о признании сделок по получению дохода преступным путем в результате взятки недействительными и взыскании с данного должностного лица суммы дохода, полученного в результате незаконного обогащения в размере 26 тысяч рублей и обращения ее в доход Российской Федерации. Үзегезне борчыган проблемалар белән Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итә аласыз. 51-31-31 телефоны тәүлек дәвамында эшли. Үзегезнең хәбәрегезне телефон номерын автоответчикка калдырырга кирәк. Безнең журналистлар сезгә яңадан шалтыратып проблеманы хәл итәргә ярдәм итәр. Чаллыда кайбер шугалыклар эшли башлады. Быел кар соң яу сәбәпле Тимераякта шуу сезоны да соңрак башланды. Моңа шәһәр паркларында булган үзгәрешләр дә сәбәпче. Медеуда шугалак кичә ачылды. Шәһәрдәге иң зур шугалакта эшләр әле һаман да башкарыла. Ул эш көннәрендә кичке 5-тән 10-га кадәр, ялларда иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр эшләячәк.
Заливается сначала из шланга на первоначально, чтобы несколько слоев было, скажем так, подушка образовывалась. И последняя стадия – это уже с помощью машины, поливочной машины заливается. По технологии выравнивается, то есть утюжка такая определенная идет, и ждем подморозки. Это идет, в основном работа идет ночью. Жиренші комплекста «Чайка», 27-ші комплекста «Огонек» шуғалаклары да әзір. Азатлық майданында шуғалак булыр ма әліге білгісіз. Ремонт алып бару сәбәплі төп майданда темір аяқта шуып булмасқа мөмкин. Әміне Жеңүү паркында һәм Тукай-Яр бойында шуғалак быйыл бірінші тапқыр булачак. Тукай-Яр бойында шуғалакны Венеция рестораны янында сулықта ясарға тірелер. Әліге су үслігі ныклап туңмаған, шуңа да проект келешінмәгән. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Агросила молоко 4 ой ішінде 200 миллион сумлық продукция жетіштірген. Предприятияда жетіштірілуші продукция исемлігі 100 дәнеден артық. Барсудан натураль сыйыр сүтінен әр партияда контроль остында сыйфат һәм қорқынышсызлық тәлепләре соқлана. Мұны біздің хабаршыбызда көріп қайтты. Бүгін ұйышмада журналистлар үшін экскурсия ұйыштырдылар. Süt, қаймак, ірімшік исемлікте 100-ден артық продукция. Барсыда Тукай, Зей, Сарман һәм башка районнардан китерілген натураль сыйыр сүтінен жетіштірілі. Заводта 3 лаборатория эшле. Алар сыйфат үшін жауап бирә. Уйышмада 340-тан артық кеше эшле. Яңа елда заводны яңарту һәм продуктлар линейкасын арттыру көтелә. Капиталь төзекләндерү һәм җайланмаларны алмаштыру каралган. Барсыда җитештерү процессын туктатмыйча узачак. На Межначальнический комбинат с момента приобретения не останавливался ни на день. То есть все прекрасно знают, что такое остановить производство и потом его запустить заново. То есть Агросила молоко работало в непрерывном режиме. Весь 2017 год ни разу предприятие не останавливалось. Руководство смогло сохранить коллектив профессиональный, который работает на этом предприятии. Я считаю, что это очень важно на самом деле, потому что все, что мы производим, все, что мы делаем, в конечном итоге делают люди. Ну и самое основное богатство наше все-таки это люди. 2018 елда сөт жетіштірінің күндәлік күләмен арттырырға ниетлиләр. Буйса сөт жетіштіру өлкәсендә Татарстанда гына түгел, Идел буе төбәгендә дә беренчелекне алырга ярдәм итәчәк. Киләсе елда Агросила молоко ассортимент өстендә эшләячәк. Планируется увеличить ассортимент творога, творожных изделий. Планируется запуск сырковой линии, сплавленных сыров. Есть работа в области йогуртных десертов, молочных коктейлей, сывороточных напитков. Спорт белән шөгыльләнүчеләр өчен фитнес-линейка барлыкка киләчәк. Аларның составында аксым күләме артыграк булачак. Уйышмада базарда булган хәлне күзәтеп баралар. Төп бурыч кулланучылар соравына җавап бирү. Бүгінгі амнашлар, мен сіздің білән сау болашам, кешлеріңізні яқынарыңыз білән уздырғыз сау боласыз. Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает широкий спектр исследований по магнитной и компьютерной томографии, диагностика всего организма, томография без облучения, УЗИ сосудов, вен, сердца, консультации высококвалифицированных специалистов, психотерапевт, кардиолог-ритмолог, невролог, невропатолог. ТАТ-клиник. Комфортное лечение зубов по доступным ценам в стоматологии «Улыбка». 39 23 23.